Сәлам, мин Алия. Бүгенге уенның катнашучылары белән танышыйк. Илүзә Галиәхмәтова. Үзен Илүзә Тәмлешкә дип атаган татар блогеры. Ринат Галиәхмәтов. Үзен Татар малай дип атаган татар блогеры. Уеныбызны башларга әзерме? Әзер. Мин интернетта сезнең турында бик күп комментарийлар таптым. Комментарий үзегез турында дип уйласагыз, лайк куегыз. Сезнең турында түгел дисәгез, дизлайк. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Устала, пока смотрела. Бу минем турындадыр. Чөнки мин иләр җыштырам гел, иләр җыштырганны сторieска куям, һәм инде минем язылышларым яза. Сине караганда мин Илүзә ордым дип язалар. Шуңа күрә бу минем турында. Килешәм. Рәхмәт. Мысы мин. Мин даже беләм нинди пост. Елаттың деген. Бу минем турында да булырга мөмкин. Әйе. Но миңа калса, минем турында булырга тиеш. Бер пост куйган мен күптән түгел генә, җәй башында. Карыйбыз. Җавапларыгызны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Эх, молодец, башкалар моны эшли алмас иде. Бу миңа калса Ринат турында. Ринат турында булгач, Илүзә, син дизлайк куярга тиеш. Әйе, бу Миңа? калса Илүзә турында. Миңа калса бу Ринат турында. Юк, Илүзә турында. Җавапларыгызны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Авыздан сулар килде, тәмле итеп шыпылдый. Монсы мин булырга мөмкин, ну синең аккаунтыңда. Так что дизлайк куям. Мин ул, наверное, ну синең аккаунтыңда. Әйе, бу минекедер, чөнки мин яратам Ринатны тәмле итеп башлаган ичәргә. Шуңа күрә бу Ринат. Бу Ринат була, булай булаймы? Мин. Так не делай, эшегезнең рәте юк, чәйшегез әнә чәкчәк белән файдалы булыр. Так, бу Менә миңа монысы калса. кыенрак. Әйе. Так, бу бер соавторство белән видео түгел Бу микән? туктале. Так не делай, эшегезнең рәте юк, чәйшегез әнә чәкчәк белән файдалы булыр. Бу теге безнең авылда икәү төшергән. Юктыр. Анда безнең соавторство белән. Так. Миңа калса шулдыр. Юк, син бу, син. Сиңа язганнар моны. Миңа калса ничә язганнар? Җавапларыгызны тикшереп карыйк. Кая карарга белмәдем башта. Прическа, огонь. Миңа калса бу Ринат. Әйе, минем ак чәчле ак баштыр әле. Миңа тоже так шулай дип. Ну кызык була син буласың икән. Мин бер дөрес җавап бирмәдем мин. Илүзә! Вот. Ничего себе, рәхмәт. Цвет волос бомба. Монсы мин булырга тиеш. Монсы мин. Юк, мин. Әйе, инде синең ак башыңда булырга мөмкин. Ярар инде, мин сиңа әзрәк поддакать итим. Җавап экранда. Соңгы комментарий калды. Ихтибар. Ну и волосы у тебя до этого лучше были. Бу Ринат! Монсы мин. Бу Ринат. Бер очко җыям ак чәч белән. Все, точно. Беренче турыбыз тәмам. Бу турдан соң исәп. Ринат 2 балл, Илүзә 7 балл. Ой, рәхмәт. Җиңәм дигән кеше. Сезгә шәүлә артында яшерелгән шәхесләрне танырга кирәк. Бер дөрес җавап 2 балл. Миннән окей, Алия. Кем бу дип сорасагыз, ярдәм итәм. Ләкин җавабыгыз өчен 1 балл гына бирәм. Уеныбызны Илүзә башлый. Беренче шәүлә. Бу Марат Яруллин. Тиз булды әле бу. Дөрес җавап экранда. Әйе, шул. Туктыран дип әйтмәкче. Тук-тук-тук-ран, тук-тук. Дәвам итәбез. Чираттагы шәүлә Ринат өчен.
Венера Ганиева. Бірінші турда бірінің келіп шықмай дейдіңіз, бұл турда бұлдырасыз. Devam etəbiz. Şirat ilüzədə. Сен да шоғым. Мендер бұл? Баян тұтқан. Әсірі көбірек бұл әлі бұл мені? Олия болыш әлі? Бұл көрінеклі шағир, журналист, саясатчы. Әйе, аңладым. Қазір тоқтағыз. Біз аман білем фотода түштік матурам. Бірге. Кәм, журналист. Yok, қазір. Матур шығырлар яза. Yok, журналистер саяхатшы. Это ұлтығыл. Саясатшы. Есімін білем, менді қарақсалы. Іске чырамын. Образда түзе алмайм. Мен түзедім, мен аның образын білем. Сен бұтыйсың, мен сені ярдам етмеймін. Мыйығы да бар, мен шай матурғына мыйығы бар. Yok, мен нулин түгілім мұтым. Әйе! Түгіл деме сені. Мен нулин. Алия, мен нулин бұл. Жауап экранда. Әйе, рахмет. Devam etəbiz. Şirаттағы Шәулә. Хоккейші мәлі ма? Қоя, кім бұл? Бұл Гүлнұр апаға шам. Так, қазір подсказка сұрамайым. Бұл апаға шаған бұл. Бұл апаға шаған. Или абайға мекен. Бұл как будто шапкада даже. Кім екен бұл? Мен оқылса. Мен айтырға ярам оғайын Дэвид Олия. Так, ну давай, Олия, подсказка деп бәрәлі. Акбарс чемпион. Айтам бе хоккейші деп. Бұл Данис Зарипов? Дұрыс жауап экранда. Молодец. Мен сразу оным как будто хоккейші деп. Бұл жүрші қыздыр енді. Матушка земе деген жаңа жоған. Yok, бұл. Әлге Гүзел Все, Разова. аңладым. Галина Засаева. Yok. Мәлі бұл. Бұл не екен? Мәғлумат, пожалуйста, Олия. Татарлар аны татар қызы ди, башқұртлар аны башқұрт қызы ди. Аны бүтін Россия біле. Галина Засаева. Гүзел Разова. Гүзел Разова. Ну, ярар енді менікі қалсын, Асаева қалсын. Дұрыс жауап экранда. Міне шолай, рахмет, Олия. Соңғы Шәулә қалды. Ихтибар, Ринат. Данир Сабиров. Дұрыс жауап экранда. Все, рахмет, 2 балл. Шәп. Икенче турдан соң исәп. Ринат 5 балл, Илүзә 3 балл. Қаршығызда сұраулар. Олар 3 түрлі категорияға бөлінген. Сірлі сұраулар үшін сіз 3 балл, ижад турындағы сұраулар үшін 2 балл, фәлсәфә турындағы сұраулар үшін 1 балл ала аласыз. Бұл юлы ойынны Ринат башлый. Сірлі 3 балл бия тұрғанды. Сірлі сұрау экранда. Әгілет, нәрсе Міне ол? шолай. Так, Олия, ерден бері әлі. Бермейм. Бермей. Бұл турда ала ярамай. Әгілет. Рахмет. Нәрсе ол? Что мен әкілерді оқыдым әлім. Так, әгілет, шул әкілерді еш ашау темасына нешіктер итілі әгілет. Бірер, икенше дұрыс. Yok, кәтлет түгіл, бірер, тоже какой-нибудь пироженка дұрын, бірер, тәмілі қомыр нәрсе кәй деп ойлайым. Десерт деп ойлайым.
Пироженка, десерт дигән җавапларны кабул иттем. Дөрес җавап шнурок очындагы пластик. Все, аңладым. Чираттагы сорауны Илүзә сайлый. 3 баллык сорау экранда. Татар теленең гармония сүзе ничек тәрҗемә ителә? Гармония. Мин гармония. Гармония дигән. Әйтмәде. Булышып җибәр әле. Так, булышмы, мин дөрес уйламадым. Мин хам дип уйладым, ул гармония түгел, хам Юк. гармония. Шулай ук тәрҗемә. Бәлки шулай ук гармония дип тәрҗемә ителәдер. Әйдәгез гармония булсын. Җавабыгызны кабул иттем. Дөрес җавап аһәң. Менә шулай ябыла икән. Ахым. Чираттагы сорауны Ринат сайлый. Так, 2 балл. Бүгінгі көндә блогерлар нинди таләпләр үтәргә тиешме? Ниндидер таләпләр үтәргә тиешме? Монда күп факторлар бар. Дөресен сөйләргә, чын күңелдән төшәргә, начар әйберләр рекламировать итмәскә, матур төшәргә, сыйфатлы төшәргә. Мине татар булгач татарча төшерсеннәр, рус теленә күчмәсеннәр. Мен дип блогерларны санасам. Анысын инде эшләгән эшләрен бетермәсеннәр, чөнки күп блогерлар бар башлар да, анысын бетерәләр. Менә шундый минем җавап. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Дәвам итәбез. Илүзә. Әйдәгез бездә 2 балл сайлыйк. Үз блогыңны ничек алып бара башларга? Ринатка кушылам инде, бит иң мөһиме чын күңелдән алып барага. Мәсәлән, миңа калганда, мин инде баштан тәмле рецептлар пешерә идем. Язылучыларым бик мактап үзләре дә пешереп, яңа отзыв кире кайтаралар иде. Шуңа күрә инде миңа тагын да илһам килә иде. Илһамдырырлык бер әйбер эшләргә. Яхшы телефоныгыз булырга тиеш, контентны инде качественно кешеләргә сез тапшырырга тиешсез. Тагын нәрсә дип әйтим инде. Үзе бүген ничек алып бара башларга менә шул. Җавабыгызны кабул иттем. Чираттагы сорауны Ринат сайлый. 3-нче. Ва-банк. Ва-банк булсын. Сорау экранда. Татар сарадасында төп 3 җырчыны ата. Гүзәл Уразова, Салават. Так. Монда инде минем бит фикерейме. Әйе. Монда Элвин Грей булсын. Алар күп инде. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Дәвам итик. Илүзә. Миндә эш булса әле хәзер. Калышмый әле. Сорау экранда. Иң шәп эш татар блогерын сайла. Ата. Ярар әйтә алам, татар малай. Ул инде безнең беренче татар малае. Ул минем тормыш иптәшем. Ул бик эшен яратып эшли. Язылучылары белән аралаша, чын күңелдән. Контентта кызыклы, ул тормышын ярата. Шулай ук Ләйсән Хамадиновлар турында әйтә алам. Алар шулай ук ул тормышын ничек үсәргә бик тырышлар. Кызыклы иттереп аккаунтларын алып бара. Һәм инде безнең балаларыбызның исемнәре Бөрек Сәфинә исемле. Һәм инде 3-нче татар блогерын мин дә алам. Тагын 3-нче татар. Әйдәгез үзем булыйм әле 3-нче татар блогеры. Мин тоже шәп татар блогеры, үземне яратам. Макта үзең. Мин бер дә каршы түгел. Рәхмәт, Али. Ой, сазак китердер бу. Мин үземне бик мактарга яратмыйм инде. Ләкин дә мактыйм. Миңа калса, мин татар телендә матур иттереп сөйләшәм, шуңа күрә язылучылар мине ярата. Хәзерге вакытта әзрәк кенә бүлешәм рецептлар белән, чөнки вакыт белән тыгызрак. Без татар гаиләсе. Тагын нәрсә әйтә алам? Күп блогерлар урыс теленә күчсә дә барыбер татар теленә алып барабыз. Миңа бик күп язганнары бар, башка кешеләрдә.
урысча алып барасың килмейме деп, юк, миңа алай жайлы түгел. Жайлы миңа татарча алып барга. Вот шулай тамамлыйк. Топның 50%-нан күбрәк сезнең гаиләгә салып тора. Шәп нәтиҗә. Дәвам итик. Ринат, Біріне сайлайым. Кіші блокта барлық хисләрінде ихлас булырга тиешме, әллә ялганлый да аламы? Бик кызык сорау. Менә мин бүтән интервьюларда әйтәм, без блогерлар интернетта тормышның 3%-ын гына күрсәтәбез, чөнки ул алай тиеш. Бүтән тормышыңны бүтән наизнанку чыгарсаң, синең бүтән энергияң бетәчәгәйме? Аннан соң инде кешегә дә кызык булмас дип уйлыйм. Ләкин менә мин шулай эшлим, миңа гел әйтәләр, менә Ринат молодец, сине карыйбыз, синең гел позитив кына, үземә начар булганда мин бер кашан да күрсәтмим, мин бары тик югалып кына торам социаль челтәләрдән. Берәр кеше югалтсаммы, үземә начар булсам, эштә авыр булсаммы, мин аны күрсәтергә тырышмыйм, чөнки миңа калса ул кешенең проблемалары түгел. Минем төп максат кешегә яхшылык, матурлык күрсәтергә. Шулай да матурлыкның теге матурлыкның матур җирен генә. Теге границаларын белеп кенә инде. Теге кыламыйча, нитмичә, олайтып күрсәтмичә ничек бар шулай. Ләкин менә ул яхшы якны гына күрсәтәләр бит инде блогерлар, бит, ләкин бездә кеше, безнең дә төрле проблемалар бар. Мин дә кушылыйм, инде Алия. әйе. Һәм кеше язылучылар алар гел яхшылыгына күреп уйлар, буларның проблемалары юк, буларның барысы да әйбәт, барысы да яхшы дип. Без ул проблемаларны, начарлыкларны бик чыгарасы без килми. Булай да инде кешенең проблемалары күптер, шуңа күрә без инде яхшылыкны күрсәтергә тырышабыз. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Илүзә, чираттагы сорау. Кайсы сыйфатың өчен син үзеңне мактый аласың дигән. Мин бик юаш. Мин бик юаш. Әгәр дә миннән берәр нәрсә булышырга сорасалар икән, мин әлбәттә булышам. Хәлемнән килгәнчә булышам. Шуңа күрә мин юк дип әйтә белми торган кеше дисәм, хәзер инде дөрес булмас, чөнки приоритетларын да куя башладым. Ну, алай да мин бик добрый кеше. Вот шул. Ринат килешәме? Ул нинди сыйфатны сайлар иде икән? Ринат килешә, уйлап торам әле теге. Нәрсә әйтер икән дип. Илүзә шундый бер момент бар аның, ул кеше сорамаса да, ул ярдәмне, ул аңа үзе тәкъдим итә, былай эшлик, тегеләй эшлик, ул кешегә в принципе аны уйламый да ул. Но аның ул кешегә ул авыр проблеманы решәтергә, ну Илүзә ул проблемаларны үзенә алып, аңа решать итеп бирә. Менә шундый моменты бар аның. Һәрчакта әйтәм, үзеңне әзрәк сакла дип, чөнки энергия ул күп китә инде бары кешегә булышып, менә шулай. Менә шундый моменты бар аның. Менә теге. Ул сыйфаты шәп сыйфат, ул позитив сыйфат. Ну кай чакта теге энергия битереп эшли аны. Дәвам итәбез. Сорау экранда. Блокларда нинди темалар кешеләргә күбрәк ошый? Менә мин үземнең блокны хәзер 9 ел алып барам. Һәр вакытның, һәр яшьнең темалары бар әйме. Мәсәлән, мин әзрәк яшьрәк булганда бер видеолар кешегә кызыгый. Аннан соң мәсәлән, кыш булса, кыш темалары кызык. Шуңа күрә монда әйтеп булмый, вакытка карап, илдәге настроениегә карап әйме, үзенең настроениегә карап, аннан соң яшеңә карап, чөнки мин буйдак булганда бер темалар кызыгый, гел сәяхәт дип йөрдем. Гайра булгач икенче темалар кызык. Инде статистиканы караганда да яшьләрне карыйсың. Теге минем яшьтәгеләр мине күбрәк карый, яшьләр әзрәк карый. Аның икенче төрле иде. Шуңа күрә менә ничек синең тормышың бара, нәрсә белән кызыксынасың, шул темалар кешеләргә кызык. Булай инде авыл тормышын яраталар, чөнки бүтән кешегә ул якын. Мин дә инде күрсәтәм, менә үземнең гади тормышны, авыл тормышы, әниләр белән бакча, менә гаилә мөнәсәбәте, менә шундый темаларны кеше ярата. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Соңгы сорау калды. Игътибар, Илүзә. Блогерларның амплуасы алышына аламы, әллә яңа блог башлау отышлыракмы? Кызык сорау. Шул. Ярыймы, мин үзем турында әйтәм, аннан соң син җавап бирсең. Әйе, әлбәттә. Мин үзенең аккаунтның Тотканы буламын инде. Тоткында булаймы, шулай булсын. Чөнки
ничек мен татарша яза башладым, сөйлей башладым. Хәзер инде урыс телен әзрәк бер-ике сүз әйтсәң, эләктерәләр, син бит татар малай, шулай сөйләш дип. Шуңа күрә амплуаны алмаштырырга мәсәлән миңа бик авыр. Аны даже мин киләчәктә дә күрмим. Чөнки мине татар малай дип яраталар. Менә мин аларга шундый, менә дусларым, матурларым, татар малай. Әзрәк тазарга, нормально. Татарча алып барсын, менә шундый матур булсын, менә шулай. Алыштырырга бик авыр. Амплуаның да икенче блок ачып башлау да бар файдасы булмаячак. Сине ничек бар, менә шулай беләчәкләр. Менә беренче сорау буенча әйтәм, кабатлап, миңа да бит инде күбесе яза, бөтен блогерлар русчага күчеп бетте бит инде, син дә русча сөйлә дип кабатлап китәм, миңа татарча җайлырак. Мине әзрәк кеше карасын, но миңа ничек рәхәт, мин шулай сөйлим. Тел вата-вата русча сөйләү дә юаның. Һәм инде икенче строчкасы буенча әле яңа блог башлап отышларакмы? Ул социаль челтәрләрдә төрле вакыйгалар була. Син анда блогка татырга мөмкиннәр, чөнки анда мин дә булдым. Яңа блог, ул свежий блог, әгәрдән син аны төпләп матур иттереп төшереп, рекламалар алып, бик кат эшләсәң, ул синең тагын да яхшырак булырга мөмкин синең ул блогың. Шуңа күрә монда 50/50 дип әйтүем. Матур җавапларыгыз өчен рәхмәт. Безнең сорауларыбыз да, уеныбыз да тәмам. О, рәхмәт, Алия, бик зур рәхмәт, бик күңелле булды. Сезнең турындагы мәгълүмат яңартылды. Бүгенге уенның җиңүчесе Илүзә. Рәхмәт. Рәхмәт. Даже удивительно. Рәхмәт, Алия. Молодец, матур. Без икәү. Умничка. Уен өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока, Алия, рәхмәт.